быел үзебезнең республиканың 100 еллыгы булгангачлан, менә шушы 100 ел тарихын ныклап күтәрдек, ул эшне башлаган инде 15нче елда. Шуңа күрә менә халкыбыз белән очрашып, республика күләмендә күп кенә аңлатулар булды. Бәйрәм кысаларында да объектларны ремонт ясыйбыз дибез, яңаларын төзү дибезме, бөтен яктан да, хактан да һәрбер кешегә барып җитеп күрсәтә белдек. Шундый күп эшләр эшләнгән. Алар бит инде менә бу 5 еллык план дип әйтәбез соңгысы. Һәм сайлаулар алар һәр вакытта да тагын алдагы 5 елга план төзү турында әйтәбез инде. Шуңа күрә иң мөһиме инде менә без Татарстанда әйтәбез 3 миллион 900 мең халык тора. Ләкин аларның кайберләре инде бүгенге көндә балык булмагачлан әле сайлауга килә алмыйлар. Ләкин алар гаилә белән. Менә без Татарстан бер зур гаилә. Гаиләдә без һәр вакытта тынычлык телибез, бәхет телибез, алга баруын телибез. Шуңа күрә менә сайлау вакытларында халкыбыз аңлап, республика күләмендә менә шушы тынычлыкка һәм иртәгәге буласы көнгә зурлап ният белән килергә кирәк, өмет белән. Шуңа күрә инде менә быел закон нигезендә берәкәнә үзгәрешләр бар. Шуңа күрә 3 көн буенча соңгы төп көн инде 13 сентябрь булса да, андый мөмкинлекләр бар. Һәм мин инде гаилә белән үзебезнең бурыч дип аңлап, менә иң беренче көндә килдек һәм тавышны бирдек. Шуңа күрә халыкка килүне өндибез. Безнең өчен иң мөһиме битараф булмау. Менә ничек кенә аңласаң да, белсәң дә, бу кандидатка, бу партияга битараф булмыйча килеп, үзеңнең тавышыңны бирә кирәк. Чөнки һәрбер кешенең тавышыннан безнең республиканың алга барышы бергә турыда килә, кулга-кул төшеп, бергә бара белү, аңлау белү безнең иң зур көчлегебез дип әйтәбез инде. Шуңа күрә миннән генә тормый, халык инде сайласын дип алай битараф булу кирәк түгел. Менә үз тормышың, үз гаиләң өчен һәм республика күләмендә зур гаилә кебек. Татарлар өчен дөнья күләмендә татар, без инде үзебезнең президентыбызны сайлыйбыз. Һәм Татарстан президенты ул татар дөньясындагы бөтен татарларның президенты. Шуңа күрә ул бик мөһим. Бүгенге көндә инде менә шушы президентыбызны сайлап, тавыш биреп, бөтен дөньяда татарлар инде бүгенге көндә үзләренең күп оешмалары аша үзләренең теләкләрен белдерделәр, нинди кандидатка тавыш бирергә өндәделәр. Шуңа күрә аны аңлап бетереп, менә килеп сайларга кирәк.